Башкорт халкының 40-тан ашау ырыуы барлыгы билдәле. Шуларның береһе уран ырыуы. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы уран ырыу вәкилләренең береһе Яңавыл районы башкортлары корылтайы рәисе Рафаэль Яхин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рафаэль Зиянович, шулай итеп, һез уран ырыуы вәкиле булып торагыз. Уран ырыуы Башкортстанның кайһы районнарында, Яңавылдан тыш, тагы кайһы авылларда, районнарда? Уран ырыуы ул зур булмаган бәләкәйрәк ырыу исәпләнә. Ләкин безнең масштабта, район масштабында ул ярты районны биләй итеп әйтергә була. 30-дан артык авыл уран ырыуына карай. Калган башкорт авыллары улар гәрә ырыуына карайлар инде. Һәм менә шушы уран ырыуы безнең Яңавыл районыннан башка тагын кайбер менә Пермь өлкәсенең көньягы районнарында бар. Ул күпмедер Калтасы районында бар. Һәм менә шу күрше-тирә районнарда әзләп уран ырыу вәкилләре яшәй. Бүген уран ырыу вәкилләре үзләренең ырыуларын, үзләренең башкортларын танып, бу эшкә мөмкинчелек булу белән әүзем тотындылар һәм үзебезнең башкортлыгыбызны халыкка җиткерү, аңлату эшләре алып барыла. Ни өчен дигәндә, безнең Яңавыл районының башкортларын 33 еллардан башлап обком решениесе белән прямо насильно дип әйтәгәндә көчләп татар телендә укытуга күчергәннәр. Менә шундый хәл булган һәм менә шушы еллар буенча мен үзем дә 10 ел буена татар телендә укыдым. Без үзебезнең башкорт икәнебезне белә инегендә, атай әсәйләр инде алар һәр вакыт әйтәләр, без башкорт ягы, менә безнең авылда 40 милләт вәкилләре яшәй. Монда бар безнең урыс авыллары, Мары, Утмурт авыллары бар, татар авыллары бар. Һәр кайсы авылдан? Катнаш. Минем үземнең туган авыл Булат Елга авылы. Яңа Уртавыл белән рәттән утыралар инде алар. Янәш. Менә шушы яктың буа ор як дип атала. Безнең тел әдәби башкорт теле үк түгел, но безнең үзебезнең атай әсәйләрнең теле дип әйтәм инде. Безнең әби бабайлар да шу тел белән сөйләшкәннәр. Буыннан буынга күчә килгән. Һәм бу хәзерге вакытта менә галимнәр доказывает инде, бу иске башкорт теле дип. Иң борынгы башкорт теле дип атайлар. Бына уран дигән атама бик кызыклы, чөнки бер яктан караганда без уран дигән сүз турында нимә беләбез? Борынгы грек мифологияһы һәм бер планетаның атамаһы, гомумән борынгы грек мифологияһы белән бәйле бу исем. Бакаң уның ниндидер бер төрки нигезләре бар икән, шулай бит этимологияһын аңлатып китәгез бу һүзнең. Билгеле, ул менә галимнәр доказывает инде, исбатлайлар. Бу грек якларының бәйләнеш бармы? Бәйләнеш юк. Юк димәк бөтенләй. Шуннан инде көнчыгыштан, аннан Сырдарья, Арал диңгезләре буеннан күчеп килгән халык дип исбат ителә. Моны инде менә шул генетик маркерлар буенча тоже билгеләйләр. Башкортларның шушы гаплогруппаларын караганда һәм генетик маркерларын караганда безнең уран ырыуының шушы күрсәткечләре инде көньяк башкортларына якынрак. Хәтта менә үсергән, шулай ук Тәңгәвер башкортлары белән һәм шулай ук менә хәзер менә соңгы вакытта әйтелә инде, Кыпчак ырыуының да менә шу безгә якын. Димәк, без һеҙҙең менән алыҫ ырыуҙаштар булып сығабыҙ, сөнки мин Кыпсаҡ ырыуынан. Бына уран дигән атама тураһында интекләп әйткән. Нимә аңлата ул? Уран элекке менә шул бит көнчыгыштан күчеп килгәннәр дигән ниләр бар инде, фаразлар бар. Ул вакытта уран, шуннан кай, бу сүзләр елан дигән восточный телләрдә менә шуны аңлаткан инде. Елан ырыуына ниндидер якынлыгығыҙ бармы? Монда шулай ук менә бу генетик маркерлар буенча якынлык алар белән юк. Димәк, барыбер да үсәргәндәр һәм түңгәүерләр менән якынрак. Якынрак безнең уран халкы. Бына башкорт тарихында уран ырыу вәкилләре ниндәй роль уйнаган, ниндәй исемдәр киң билдәле уран ырыу вәкилләренең? Башкорт уран ырыу вәкилләре беренчедән инде безнең
төп борынгы Башкортаулык Исакаян дигән авылда фаразлар бар инде. Монда галимнәр дә, авылдашлар да язмалар буенча заказы ителәр бу авылда. Авыл 1200 елларда төзелгән, теркәлгән. Менә как раз менә шул уран ыруы турасында беренче искә алулар шул 2000 елга чыкканда 1110 1200 елларда Телгә алына инде. Телгә алына. Шулай булгач безнең ыруның тарихы зур. 1000 ел Кәмендә 1000 ел безнең уран ыруының вәкилләре яшәй дип әйтелгән. Әлбәттә, улар бына башкорт халкы ни кисергән, шуны кисергәндер, шулык ихтилалларда катнашкандыр, шулык яударда катнашкан. Миннең Хәлим Әмиров турында ишеткәнем бар. Ул шулай ук башкорт автономиясын яулауда зур роль уйнаган шәхесләрнең бере, шулаймы? Безнең Яңа Уртавыл авылыннан чыгышы белән инде ул Хәлим Әмиров. Сезнең якташыгыз була, безнең якташыбыз булып чыга. Оның атайы инде Яңа Уртавылда мулла, Насырдин мулла булып хезмәт иткән инде. Менә ул заманның барыбер алдынгы кешесе буларак, ул менә шушы башкорт халкының үзенең көрәшендә әүзем катнашучы бер шәхес булып тора. Ул Бирский өязеннән инде, шуннан ул Көньякка, Баймак, Ырымбур якларына барып чыгып, шунда күп теге йыйыннарда катнаша, хәтта чыгыш ясый. Һәм менә шушы вакытта ул шушы хәрәкәткә әүзем катнаша. Һәм ул менә хәтта Баймак районының краевидлары язуы буенча Тимәс авылына башкорт хөкүмәте күчкәч, шушы күчкән вакытта шушында базаны оештыручы, правительствоның эшен оештыручы Хәлим Әмиров була. Һәм ул Петроградта инде безнең башкорт гаскәрләре белән Петроградны яулап алган дошманнарны куып чыгаруда ул җитәкче була. Особо полномоченный дигән менә Азат Шакирович Ярмуллинның китабы бар. Шул китапта тарихи, документаль фотолар белән төшерелгән, чыккан бик әйбәт материаллар бар. Хәтта фотоһы бар димәк аның бу китапта. Фотолар да бар, менә Хәлим Әмиров. Шуннан инде ул Башкортстанда муниципаль округларда или муниципалитетларда белем бирү системасын ул разрабатывать итә. Менә хәзер Азат бу 20нче елларда килеп чыга инде. 20нче елларда точно. Башкортстанның тарих башында. Аның язган китаплары да бар, хәтта учебниклары дип әйтәм инде. Шуңа Ахат Губаевич Салихов белән уның китапларын хәзер гарәп шрифтыннан күчереп печатләргә дигән безнең теләк бар. Барып чыкса инде. Авылдашыгыз Гафур Шарыгин турында һәм матбугат битләрендә бик әүзем генә сыгышы гайныгып, ул 1944 елда бик зур батырлык кыла, хәтта Девятаевтан алдала дип сөйләгәнегез. Бына уның кыскасы гына тарихын шулай таныштырып китәгез. Гафур Шарыгин ул Садри Шарыга улы, Кышыкыр авылында күп семьялы, күп балалы семья да туып үскән, 10 бала булган. Улар армияга 5 егет киткәннәр бер гаиләнән инде. Һәм буларның икәве генә исән кайткан инде. Менә шушы гаиләдә ул хугыш сурында инде летчик, ул стрелок булып хезмәт итә. Һәм немец фашистлары уларның самолетларын бәреп төшергәч инде пленга эләгә. Аны ничектер инде ул летчик буларак пленнан уже отарга тыйып алып чыкканнан соң инде аны ничектер алып авиа сәскә инде хезмәт итеп куялар. Шунда хезмәт иткәндә немецләрнең бер байрамы вакытында алар исерешеп алгач, 2 пленныйны үзебезнең илнекен утыртып, нигә иң яхшы бомбардировщикны алып, куып,
Безнең Ленинград аэропортына кайтып төшәләр. Ленинград фронтындагы Ул аэропортта. фашистларның истребителендә кайтып төшәгән безгә. Бомбардировщигында. Иң көчле, иң мощный бомбардировщикларын. Ул 1944 елда була. Ул Девятаевтың батырлыгыннан 1 ел алда. Михаил Девятаевның батырлыгы 1945 елның 8 февралендә була. Кстати, Михаил Девятаевны тоже башта төрмәгә утырттылар. Моны инде безнең илдең системаһы шулай бит. Шарык инде тимәк ошондай системаның корбаны була, ул да шулай ук яуаплылыкка тарттырыла хугыштан соң. Әмма бүген исеме акланган һәм уның исемен авылдаштары, якташтары уның исемен аклар өстендә үзебезнең киләһе буынга yetkерер өстендә ошондай зур эшләр башкараһыгыз. Китабын сыгарга әзерләйһегез. Китабын сыгарга әзерләйбез. Хәзер инде без аның исем фамилияларын инде Бөек Ватан сугышы катнашучы дип инде памятникка керттек. Хәзер инде эш алып барыла. Авылда мемориаль тактау ачу. Киләчәктә инде уның бюстын да кую үзенең туган авылына эш алып барыла. Бик хуп эш, ысынлап та бик зур эш башкараһыгыз. Бына ошондай шәхесләрдең, батырларның исемен кайтару, ул әлбәттә яшьләрнең тарих менән кызыксынуына ла килтерә. Яшьләр үзләре бүген бына ошо тарихи тамырлары менән, шәҗәрәләре менән, ыру тарихы менән кызыксынамы? Менә шул иң мөһим мәсьәлә дип әйтәйек инде. Бүген без әгәр дә без өлкән булган кешеләр генә шушы тарихыбыз, телебез, тарихыбыз, халкыбыз дип янып йөргән булсак, хәзер яшьләр арасында да бик күп кенә матур эш алып барган егетләр бар. Менә Әдип Насырдинов Татурада авылыннан. Ул үзенең авылының тарихын хәзер бөтенләй икенче яктан күрсәтеп тапты. Бурдан документлар юллап, авылның ничек төзелүе, кемнәр төзүе турында, шулай ук Гайнан Амири, безнең авылдаш бит инде ул кайчандыр теге гаделсез рәвештә тоже рәнҗетелгән дип әйтәйек инде. Үзе үлгәннән соң бәла ягарга тырышалар. Хәзер ул шулай ук оправдан суд карарлары белән, аның дөрестлеге таныла. Бүген инде районыбызда ел башыннан башлап Гайнан Амиригә багышланган төрле конкурслар үтә. Шигырьләр конкурслары, шуннан оның әсәрләр буенча сочинениелар, шулай ук башка материаллар буенча үткәрелә инде. Шуннан инде шушы ук авылдан Заки Лукманович Амиров бар. Башкортстанның 20-нче елларда баш секретаре була. Һәм шулай ук финанс министры, нарком инде ул вакытта, һәм ер эшләр буенча нарком булып эшләй тоже. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Һәм артабан да уран ырыу эшләрен алып баруда зур уңышлар теләйбез сезгә. Зур рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без Яңавыл районы башкортлары курултайы рәисе Рафаэль Яхин менән уран ырыу башкортлары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.